Ассаламу алейкум, Хазрат. Менә бүген монда бит инде җыелыштыгыз, бу нинди җыелыш иде соң? Бүген җыелыш яшьләр җыелышы, имамнар җыелышы, бөтен актив, мәчет активларын җыеп, тарихи мәчет имамы Наил хәзрәт һәм дә инде аның рәисе Осман хаҗи алар ниyatlәп шул мәҗлисне уздырырга ниятләделәр. Рәхмәт Әнвәр абый Гарлановка, бу аның нәрсә диек, базасы. Шунда килеп яшьләрбез җыелды. Рәхмәт пешерүчеләргә, Батур әкә һәм дә инде аның ярдәмчеләре бергә җыелып пешергәннәр, күләгәннәр һәм дә инде ял итәргә килдегез генә әйләдән соң җыелып, шунда чәйләр эчеп, дуслар ашап, генә вәгазьләр сөйләделәр, иншалла. Аралашып, туганлашып яшәргә, чөнки дөнья уза. Дөнья уза, әгәр дә бер күрешү, бер гомер дип әйтелә. Өчен әгәр дә без шулай берләшә торган булсак, әгәр дә бергә яши торган булсак, киләчәгебез хәерле була. Чөнки бердәмлектә көч, куәт, әгәр дә бергә булсак, иншалла бөтен эшләребез уңышлы булыр. Инде Алла Тәгалә хәйр итеп, киләчәктә шулай матур гына яшәргә, шулай берләшергә. Амин. Менә шул яшьләребезне дә тартырга, чөнки ниндидер хезмәт белән, ниндидер йомыш белән, әгәр дә аларны чакырсак, алар шунда килеп, аннары мәчеткә килергә оялмыйлар, да инде аннары намазга басырга оялмыйлар, да инде киләчәктә уңышлы булыр дип өметләнәбез. Шуның өчен Алла хәйр итеп, шулай күбрәк кешеләрне җыеп, киләчәктә дә учаршылык яшәргә булсын. Алла рәхмәт ясын, Хазрат. Ассаламу алейкум, егетләр. Хазратлар, бу нинди җыелыштан бүген нәрсәгә килдегез? Бу кая килдегез? Хазратлар белән кая килгән? Хазратлар, яшь мусульман кардәшләр бергә җыелдык. Вот, увидеться, потому что как бы дунья, семья засасывает с друг другом уже меньше всего, уже, пускай даже телефоны есть, но уже и не встречаемся. Из-за коронавируса, скорее всего, тоже, да? Да. Но это тоже, но все равно как бы, да, вот, не встречаемся, не общаемся уже, да, из-за этого коронавируса, вот, так сказать, это получается за этот год, наверное, первое, наверное, мероприятие, да, у нас такого рода, ну да, сказать, вот. Встретиться с братьями, поговорить, узнать, как дела, вот, обнять друг друга, вот, поделиться опытом, у кого какие есть мысли по дальнейшему догвату, вот, у кого какие есть вот, планы. Вот сейчас вот пообщался, да, там, с Ислямом, он там поделился своими мыслями, да, там, что вот хочет организовать там классы, учебные заведения, как бы мне тоже стало интересно. Я тоже поделился своими дальнейшими действиями. Вот меня прикрепили к 13-й колонии. Вот. А что там? Там колонии, поселения. Меня прикрепили, как бы с периодичностью мне надо туда приезжать, читать лекции братьям. Вот, как бы тоже вот сейчас меня братья озадачили там. Говорит, то есть здесь не просто прийти покушать плов, а еще какие-то проблемы, которые да, вот назрели за год у молодежи, правильно? Да, вот сейчас вот проблемы есть, братья вот сказали, говорит, тафсир Корана вот привези нам, вот, сборники хадисов привези, вот, как бы сейчас вот общаюсь, как бы пытаюсь узнать, где можно взять. А вы не в курсе, кто спонсор вот данного мероприятия? Ну, я по приглашению Талиб Хазрата, вот, как бы Талиб Хазрата пригласил, вот, а дальше уже как бы, ну, что касается спонсоров, трудно ответить на этот вопрос. Ну, спасибо большое. Да, спасибо всем организаторам, всем спонсорам этого мероприятия, дай Аллах, чтобы баракят у них, у всех нас увеличивался, вот, дай Аллах России процветать нам всем. Амин. Ассаламу алейкум.